Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Язгы чәчүгә әзерме? Кузай төбәк җитештерү комплексында техниканың язгы кыр эшләренә әзерлеге белән таныштылар. Bütün техникаларыбыз 71 әмлектә, аларда эшләүче 63 кешебез, һәрберсе үзенең техник состояниесен тракторның күрсәтте. Уй фикерең белән эшләм. Татнефть компаниясе хезмәткәрләре модельләштерү сессиясендә очрашты. Компании множество, на самом деле, возможностей реализовать все ваши, любые вообще инновационные идеи. Чәчү компаниясының уңышлы узуы һәм киләчәк уңыш язмышы техника тизеклегенә бәйле. Авыл хуҗалыгы идарәсе бәяләвенчә, районда булган чәчү һәм туфрак эшкәртү техникасының мөмкинлекләре югары техник әзерлекне исәпкә алып, вакытында авыл хуҗалыгы эшләрен башкарырга мөмкинлек бирә. Кузай төбәк җитештерү комплексында техниканың язгы кыр эшләрен башкаруга әзерлеге белән танышу максатыннан очрашу узды. Биредә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы, җитәкчеләр, белгечләр, механизаторлар һәм машина йөртүчеләр катнашты. Басуларда кар эреп бетмәсә дә, язгы кыр эшләренә әзерлек инде тулы көченә бара. Әлмәт муниципаль районы хуҗалыгы идарәсе мәгълүматлары буенча, бүгенге көндә 97% техника инде әзер. Чәчү комплекслары буенча инде тулаем әзерлек бара. Зур техникага килгәндә тракторларны ремонтлау эшләре дә тәмамлануга якынлаша. Чәчкеч һәм культиваторларны төзекләндерү шулай ук тәмамлана. Дискаторлар, бароннар кебек прицеп агрегатлары үз сәгатен көтә. Семенной материал на сегодняшний день. Һава торышы буенча карлар эреп барганын күрәбез. Бүген орлык материалы булган барлык складлар инде ачык. Алла бирсә, төнге температура плюс тамгасыннан төшми башласа, орлыкларны һава җылылык белән җылытачакбыз. Безгә сатып алырга кирәк булган орлыклар, кукуруза, көнбагыш, килешүләр инде төзелгән. Чәчү эшләре башланганчы бу орлыклар безнең районга киләчәк. Эти семена уже поступят к нам в район. Район буенча язгы кыр эшләрен башкарып чыгу өчен 1600 тонна дизель ягулыгы кирәклеге исәпләнә. Татнефть компаниясе белән төзелгән килешү нәтиҗәләрендә республиканың авыл хуҗалыгы предприятиеләренә дизель ягулыгына ташламалар бүлеп бирелә. На этот период весенне-полевых работ пожелать вам удачи, всего самого хорошего, трудовых успехов. Но и самое главное – это безопасность ваша. Фәнис Шәрәфиев Союз агросәнәгать предприятиесе техникасы белән дә танышты. Оешмага бирелгән план буенча 18 000 гектар мәйданында эш башкарырга туры киләчәк. Барлык агротехник чараларны исәпкә алып, оешма хезмәт ресурслары, матди техник базасы, югары сыйфатлы орлыклар һәм 1 гектарга 85 килограммга мәлдәге матдә хисабына минераль ашламалар белән тәэмин ителгән. Эшне 23 елның октябрыннан дөрес итеп, мотор итеп оештырганлык аркасында бүгенге көндә bütün техникаларыбыз 71 әмлектә, аларда эшләүче 63 кешебез, һәрберсе үзенең техник состояниесен тракторның күрсәтте һәм безнең ышанычыбыз бик зур. Һәрбер агротехник чараларны дөрес итеп кулланып, үз вакытында чәчүгә чыгып, эшне башкарган аркасында зур уңышларга ирешербез дип. Әлбәттә, бу уңыш шактый инвестицияләр. Кышкы чорда сыйфатлы ремонт үткәрүгә финанс чаралары һәм механизаторлар, шоферлар, белгечләрнең хезмәте тора. Авыл хуҗалыгы начальнигы эшчеләргә уңышлар теләп, чәчү эшләрен лаеклы башкарырга өндәде. Татнефть компаниясендә хезмәткәрләрнең потенциалын ачу өчен барлык шартлар да тудырылган. Мисал өчен, Татнефть добыча структура бүлекчәсенең яшь хезмәткәрләрнең яңа мөмкинлекләрен тормышка ашыру өчен яшь белгеч мәктәбе уза. Чираттагы уку гыйнварда башланды һәм ярты ел дәвам итәчәк. Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы төрле шәһәрләрдән 200-дән артык катнашучы юность лагерендә уй-фикерләр белән эшләү өчен модельләштерү сессиясендә очрашты. Может быть, то, что сейчас вы узнаете, вас как раз подвигнет в этом направлении работать еще более активнее и еще более продуктивно.
Идеялар белән эшләүче модельләштерү сессиясе еш эшчеләр өчен проблемаларны идентификацияләү буенча белем, идеялар булдыру буенча күнекмәләр алу өчен уникаль мөмкинлек. В компании множество, на самом деле, возможностей реализовать все ваши, любые вообще инновационные идеи. Вот как раз ты можешь в форме стаканчиков нарисовать то, что, допустим, мы за экологию, мы за инновации, мы за технологию. Берләшергә һәм дуслашырга команда булдыру буенча гамәли биремнәр ярдәм итте. Катнашучыларны 30 командага бүлделәр. Аларның һәрберсе үз исемен уйлап тапты. Кагаз, маркерлар һәм башка төрле предметлар ярдәмендә команданың логотип һәм тотемын ясадылар. Аннары аны рәсми рәвештә тәкъдим иттеләр. Почему именно ракета? Возможно, спросите вы. Все очень просто. Тать нефть, выше нас только звезды. Вот мы всегда стремимся вверх, вперед и никогда не отступаем. Катнашучыларга инновацион эшчәнлек белән идарә итүнең бизнес модельләрендә идеялар барлыкка килүе турында сөйләделәр. Экспертлар билгеләп үткәнчә, бүгенге көндә зур этәргеч бирелек инновацияләр дефициты бар. Ә монда фән һәм бизнес тутлашкан урында яңа технологияләр булдыру мөмкин. Моның өчен проблемалы зоналарны төгәл ачыкларга өйрәнергә кирәк. Мы должны понимать, Без мөһим һәм проблемалар булган зоналарны һәм алар өстендә эшләргә, оптимальләштерергә һәм үстерергә кирәк булган мөһим юнәлешләрне ничек билгеләргә икән аңларга тиешбез. Менә бу төп эш. Аларны бу усулларга өйрәтү мөһим. этим методом. Гамәли өлеш кысаларында командаларга тәкъдим ителгән 4 юнәлештән актуаль проблеманы сойларга туры килде. Геологик разведка эшләре һәм чыгару, бораулау, скважиналарны ремонтлау һәм катламнарның нефть бирүчәнлеген арттыру, логистика һәм техник үсеш, мәгълүмати технологияләр. Катнашучыларга графика ярдәмендә чишелеш вариантларын карарга һәм аларны балык скелеты рәвешендә кагаз битендә күрсәтергә кирәк булды. Һәр командага юнәлешләр буенча экспертлар киңәшләр бирде. Елена Князькина командасы тиз арада теманы сойлады һәм нефть чыгару вакытында барлыкка килергә мөмкин булган кыенлыклар вариантын карады. Ул билгеләп үткәнчә, бер үк проблемага төрле карашлар аны җентекләбрәк аңларга ярдәм итә. Без монда җыелучылар барыбыз да төрле структуралардан һәм һәркем әлеге проблеманы үз күзлегеннән күрә. Кемдер бер яктан проблемага карамаска да мөмкин, әмма башка катнашучы бу структурада эшләгәч, үзенең белгечлеге ягыннан үз фикерен белдерә. Син аларның фикерен тыңлап, үзеңә яңалык ачасың. Артем Абрамов командасы нефть чыгару процессына пыяла пластиктан эшләнгән әйберләрне кертүнең икътисади нәтиҗәлелеген билгеләү өстендә эшләде. Бу тема шактый актуаль, чөнки бүген ул инде тормышка ашырыла. Аның нәтиҗәлелеге исбатланган. Без ниндидер яңа юнәлешләрдә дә киңрәк кертүне тәкъдим итәргә телибез. Тырышып эшләгәннән соң проектларны яклау узды. Командалар үз эшләнмәләрен тәкъдим иттеләр. Экспертлар фикерен һәм проектларны алга таба үстерү буенча киңәшләрне ишетә алдылар. Алынган белемнәрне катнашучылар программа финишындагы кейсларның чыгарылыш яклауында куллана алачак. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Хәлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Колабызда балалар, яшүсмерләр арасында янгын сүндерүче коткаручыларның яңа буынын тәрбияләүче спорт төре буенча ярышлар узды. Иң-иңнәрне билгеләүне Хәлинә Хәсәншина да күреп кайтты. Янгын сүндерү коткару спорты буенча ярышлар 2 этапта узды. Ул 100 метрлык каршылык полосасын узу һәм штурм баскычыннан менүдән гыйбарәт булды. Тот, кто покажет лучший результат, они войдут в сборную команду нашего отряда. Иң нәтиҗәле спортчылар безнең отрядның җыелма командасына керәчәк һәм Әлмәт филиалы өчен чыгыш ясаячак. Биредә Әлмәтлеләрдән тыш Баулы, Азнакай вәкилләре дә ярыша. Детиш, которые занимаются пожарно-прикладным спортом. Балалар һәм яшүсмерләр ярышы иң җитезләрне билгеләү белән генә шикләнми. Шулай ук үсеп килүче буынны физик культура һәм спортка да якынайта. Оештыручылар ярышта катнашучыларны киләчәгебез дип атый. Детиш, которые вырастут во взрослых, отучатся. Үсеп җиткәч, укып кайтып, алар безнең янгын сакчылыгына кайтыр. Һәм инде янгын сүндерү кораллары белән эш итә белүче хезмәткәрләр булыр. А людьми, которые подготовлены к работе с пожарно-техническим вооружением. Чыннан да, катнашучылар арасында киләчәкләрен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән бәйләргә теләүчеләр бар. Результат 21 секунда. Это, конечно, очень плохо для меня, потому что я являюсь сборником Татарстана. Нәтиҗә 21 секунд. Бу Татарстан Республикасы җыелма командасы составына керүче өчен начар нәтиҗә. Икенче мөмкинлектә тизрәк узарга тырышачакмын. 4нче ел шөгыльләнәм. Йөгерергә чакырганнар иде, килдем, ошады. Киләчәктә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының югары уку йортында белем аласым килә. Позвали бегать. Я пришел, мне понравилось, затянуло меня сюда. И в дальнейшем хочу, чтобы
я поступил куда-то на высшее образование в МЧС. Yarışlarda qatnaşuvchilar maktab o'quvchilarına mürajaat etib, birər нәрсә белән шөгыльләнәсегез килсә, һәм нәрсә белән икән белмәсәгез, янгын сөндерү коткару спортына килегез һәм үзегезне сынап карагыз ди. Так-то с виду это тяжело, а вот когда ты Birinchi qarashqa авыр тоелса да, асылына төшкәч җиңелрәк чыга. Чөнки син инде нәрсә ничек эшләнелә икәнен беләсең. Өйрәнгәч тренировкаларың яхшы уза. Нәрсә эшләгәнеңне аңлый башлагач, нәтиҗәсе дә күренә башлаячак. Сразу на глаза будут у нас. И у детей, которые будут приходить сюда. Ярышларда секундлар өчен көрәш, бу реаль шартларда кеше тормышы өчен көрәш. Янгын сөндерү гамәли спортын хаклы рәвештә иң кызыклы һәм матур спорт төрләренең берсе дип атарга мөмкин. Ул янгыннарны сөндерү практикасында кулланыла торган төрле кабул ителәр комплексын үтәүдән гыйбарәт. Калабызда теләге булганнар өчен ябык манежда әлеге спорт төренә якынаю мөмкинлеге тудырылган. Лина Хәсәншина, Диана Юзина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Нефтяник ярым финалга чыкты. Кичә калабызның юбилейный спорт сарайында Әлмәт һәм Курган шәһәрләре командасы арасында узган хоккей матчы безнең спортчыларның җиңү белән тәмамланды. Җан атучылар арасында безнең хәбәрчебез Лина Хәсәншина да булып кайтты. Уенның беренче 20 минутында ике команда да хата җибәрмәде. Шуңа күрә капкага алкалар кермәде. Матчның икенче өлешендә Әлмәт хоккейчысы Дмитрий Котелевский уенның исәбен ачты. Нефтяникка тагын бер өстенлекне Артур Бровкин алып килде. Ул 2-0 исәбен урнаштырды. Өченче периодта Зуралиянең баш тренеры башта кече штраф җәзасын алды, ә аннары бөтенләй уен азагына кадәр куып чыгарылды. Курганлыларның башка кагыйдә бузулары да булды. Тигез составларда уйнаганда калабызның Нефтяник хоккей командасы 3нче алканы кертте. Өчкә 0. Сериянең коры җиңүле тәмамлануы. Нефтяник ярым финалга чыга. Алда аны Төмәннең Рубин хоккей командасы көтә. Ребята молодцы. Непростая серия. Делали выводы по ходу игр. Терпели. Сегодня очень много терпели, не удалялись, не отвечали сопернику. Егетләр әфәрин, катлаулы серия, уеннар барышында нәтиҗәләр ясалды. Бүген бик озак түздиләр, көндәшкә җавап бирмәделәр. Бүген безне хуплаган җан атарларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Үз бузыбызда узган уен һәм минемчә 6нчы уенчы безгә бүген ярдәм итте. Көндәшләр тагын да җитдирәк, барысы да җитди калды. Әмма ярым финалга кадәр барып җиткән командалар димәк җиңел генә булмас, әмма булдыра алырбыз дип уйлыйм. Команданы һәм җан атарларны җиңү белән. Ну, я думаю, мы должны справиться. Так команда болельщиков с победой. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә эшләп килүче Исхар татар халык театры театр көне уңаеннан Галиәскәр Камалның беренче театр пьесасын сәхнәләштерелгән. Ирония һәм комедияга төрелгән спектакльне безнең төшерү төркеме карап кайтты. Әлі тезгіне боласы yok икән. Зинһар тизрәк бул, Ғафифә. Кайнатай кайтып кирсә, эшләр харап. Ни итсә итер, гомергә театрга җибәрмәс. Беренче театр ул хаятлы театр. 150 ел элек куелган пьеса бүген дә актуаль. Аны халык та, режиссерлар да, актерлар да ярата. Беренчеләре комедияны сөючеләр, икенчеләре аны яратып сәхнәләштерүчеләр. Театр көне уңаеннан Галиәскәр Камалның әлеге пьесасын Исхар халык театры бөгелмәлеләргә тәкъдим итте. Күптәнге хыялым иде инде минем шундый бер классик тарихи әсәрне куярга. Һәм без аны инде уңыш белән башкарып чыктык дип әйтсәм мактану булмасын иде инде, ләкин тырышлыгыбыз бушка китмәде бугай, үзебезгә бик ошый. Бик матур костюмнарыбыз, бик матур декорация, бик матур иттереп эзләп таптык музыкаларны, артистларыбыз һәрбер сүзләрнең рольләрен матур иттереп ачып салалар. Беренче театрны сәхнәләштергәндә режиссер яңа алымнарда кулланган. 20нче гасыр башындагы тормышны ачып биргән спектакльдәге
артистлар театрга дип тамаша залына төшә һәм үзләре тамашачыга әйләнә. Беренче театрны күрсәтмәскә каршы чыккан Хаҗи бай ролендә Илнур Иркагалиев уйный. Мондый рольне мин беренче тапкыр башкарам. Һәр вакытта театрда башкарам яшь җегет ролен. Бу ел инде миңа насыйп булды бабай ролен уйнарга. Бу миңа бик тә кызык һәм беренче тапкыр тамашачы һәм безнең шушы куючы режиссерыбыз бәясен әйтәчәк. Беренче театр комедиясе бер пәрдәлек кенә әсәр булуына карамастан, халыкның иң яраткан спектаклем. Бүлмәгә хәтта Баулыдан килүче тамашачылар бар. Флора Валеевнага бик зур рәхмәт. Чакырган саен без килеп җитәбез шулай булган. Без Флора Валеевна Баулыда эшләгән чагында ук аның спектакльләрендә катнаша идек. Шуңа күрә бөтен спектакльләрендә аның карыйбыз. Бер спектаклендә калдырганыбыз юк, гел киләбез. Беренче театр спектакле премьерасы уңышлы килеп чыкты. Тамашачы бу спектакльгә тагын киләбез дип сүз биреп китте. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырылган. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.